Исәнмесез, эфирда жұмыға күн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина, алға төп темалар турында. Шолуда театрға бағышланған мәйдан барлыққа келдім. Бүгін Кәрим Тинчурин исемендәге бульвар ачылды. Күперне ясаганнар қорқынышсызлык турында уйламаганнар. Шолу ТВ редакциясының кайнар элемтәсенә элеватор тавында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Тун турында мәгълүмат махсус код ашам. Роспотребнадзор мехлы өс киемнәрендә чиплар барлыгын тикшерә. Бүген тантаналы рәвештә Кәрим Тинчурин бульварын ачтылар. Төзекләндерү нәтиҗәләрен шәһәрдәшләр инде бәяләп өлгергән иде. Реконструкцияга кадәр бульвар танылган драматург исемен йөртсә дә, биредә мәдәният белән бәйле бер әйбер дә юк иде. Мәйдан ничек үзгәргән, хәбәрчебез күреп кайтты. Төзекләндерүгә 60 миллион сум акча киткән, шуның 22 миллионы федераль бюджеттан, 37-се республиканыкыннан. Төзекләндерү вакытында җәяүле юлларын ясаганнар, яктырткычлар урнаштырганнар, балалар өчен уен зоналары булдырганнар. Шундай күңелле, что мындагы то, что было. Но электә монда менә шалада ашу хәзер яхшы. Без шунда үстенде балалар, без түгел балалар. Бик күңелле ясадылар, бик матур. Прямо сказка. Ай, менә шундый балакаем, ошый. Әйбәт. Бик яхшы, сөенәбез. Бульварны ачу хөрмәтеннән бүген Кәрим Тинчурин пьесаларыннан музыка яңгырады. Бульвар үзе дә театраль. ГЭС бистәсендә яшәүчеләрне шәһәр мэры Наил Мәһдиев котлады. Шәһәрдәшләр исә аңа чәк-чәк бүләк итте һәм киләчәккә теләкләрен белдерде. Надеемся, наверное, что это будет не наша последняя территория благоустроенная. У нас большая территория, территории много нужно. Наиль Камбарович, просим к нам почаще заглядывать на нашу территорию. Спасибо вам еще раз огромное. Спасибо. В общем, я понял так. Вместе с Чак-Чаком получил домашнее задание. Чак-Чак получится дорогой, вкусный. Но будем делать. Язын һәм җәен мәйданда чәчәкләр утыртылачак. Бульвар масса күләм мәдәни очрашулар урыны булып торачак. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Күпер ясадылар, юлларны төзекләндерделәр, әмма эшләрен ахырына кадәр җиткермәгәннәр. Шолы ТВ редакциясының кайнар элемтә телефонына элеватор тавында яшәүчеләр шалтыратты. Шолы елгасы аша күперне 5 ел элек төзеделәр, әмма вакыт узган саен аның аша йөрү куркынычрак. Поселокта төзелгән яңа юллар исә яңа проблемалар тудырган. Элеватор тавыннан шәһәргә илтүче юлдан көн сайын мәктәпкә бакчага балалар йөри. Җирле җәмәгать оешмасы вәкилләре аның буенча хәрәкәт итү куркыныч ди. Вандаллар резин плитәләрне каерган. Тиздән металл өслек боз белән капланачак. Кешеләр егылу чираклары күп булды инде. Берничә кешенең сотрясение мозга булды, кулларын имгәттеләр, аякларын имгәтүчеләр дә булды. Без ныгытып беләбез адресларын иләр инде. Берсе мисал өчен генә әйтәм, Кирова 32-дан менә нитте. Кулын сындырды, 2 мәртәбә хәт. Элеватор тавында яшәүчеләр күпер тоткаларына сетка урнаштыруны сорый. Тимер кырылмалар арасы киң таеп егылган балалар елгага да төшеп китәргә мөмкин дип борчыла җирле халык. Әмма бу мөрәҗәгатьне акча юк дип кире какканнар. Шунда күпер бернинди оешма балансына да карамый. Поселокта башка проблемалар да җитәрлек. Мисал өчен Спартаковский урамында асфальт салганнар, әмма су кыйсы юк. Ремонт вакытында юлларны биегә әйткәннәр. Хәзер явым төшемнән соң сулар ишек алдына керә. Спартаковский урамындагы 8 ай йортына хәзер су агып ята гел. Кич әзгенә яңгыр әле, ныкта түгел югыйсә. Әзгенә яңгыр булганлыктан да барыбер аның ишек алдына, аның капка төбенә су рәхәтләнеп агып ята, шундый кичкенә әзгенә яңгыр яуган. Үз күләмдәге яңгыр яуган чиракта да. Әлегә түрәләр су кыйсы турында сүз алып бармый, проблеманың никадәр мөһим икәнен яз күрсәтер. Моннан тыш яңа юлларда хәрәкәт итүче автомобильләр саны да арткан. Шәһәрдәшләр бөкегә эләкмәс өчен элеватор тавы аша йөри, әмма бу җәяүлеләр өчен куркыныч, алар өчен тротуарлар юк, ясалма калкулыклар аз. Поселокта яшәүчеләр башкарма комитетка хат язган, хәзер җавап көтәләр. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Шолыда Роспотребнадзор белгечләре тун кибетләрен тикшерә. 2016 елның 12 августыннан алып Россия Федерациясе хөкүмәте карары буенча туннар чипланырга тиеш. Өске киемне маркировкалау мәҗбүри. Шолыда исә законны бузучылар да бар. Берничә материал судка җибәрелгән.
Комсомол базарында урнашкан кибетләрнең берсендә натураль мехтан эшләнгән барлык туннарда чипланган. Былтыр сатудан калганнары да бар. Закон буенча алары да узган елның 5 декабренә кадәр чипланырга тиеш. Моның белән проблема тумады ди кибет хуҗасы. Әлеге закон бизнеска берничек тә тәэсир итмәде ди ул. На цены не повлияло, ни на что не повлияло, на продажи тоже не повлияло, потому что чип – это просто опознавательный знак этой шубы, это паспорт шубы. Когда шуба фабричная, она приходит с фабрики, обязательно фабрика ставит этикетку и ставит чип на шубе. Это просто опознавательный знак. И затраты все несет фабрика. Әмінә сатып алучылар өчен чипларның файдасы бар. Маркировкаларны сканер аша уздырып, тунның кая җитештерелгәнен, нинди мехтан тегелгәнен һәм башка мәгълүмат белеп була. Әгәр туннарда маркировкалар булмаса, административ һәм җинаять җаваплылыгына тарталар. Сумма штрафа составляет на должностных от 5000 до 10. На юридических лиц составляет от 50 тысяч до 300 с наложением конфискации на предметы административного правонарушения. Что для должностных лиц, что также и для юридических лиц. В случае выявления нарушений нами составляется протокол по статье 15-12, 2. Материал направляется в суд. Чит илдән кайтарылган продукцияда үзебезнең илдә җитештерелгәне дә чиплана. Маркировка төсе буенча җитештерүче илне белергә мөмкин. Яшел төс икән тун Россиядә тегелгән, кызыл булса чит илдә. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Хәзер рекламалы мәгълүмат 18 ноябрь кыш бабайның туган көне. Шул уңайдан ак сакалы тылсымчы инде бүләкләр өләшә башлады. Беренче нокта сумкалар кибете. Империя сумка кибете 20 ел дәвамында сатып алучылар арасында үзен бары тик яхшы яктан гына тәкъдим итте. Россиянең төрле шәһәрләре буенча 250 кибете бар. Сыйфатлы продукцияне үз фабрикаларында җитештерәләр. Хороший магазин. Я куплю здесь много подарков. Яңа елга кадәр вакыт аз калып бара. Хәзер бүләкләр сайлар вакыт. Хатын-кызлар сумкага шат булыр. Аларның төрлесен сайлап алырга мөмкин. Кечкенәсен, җайлысын яки күп сыйдырышлысын. Товарларның киң ассортименты беркемне дә битараф калдырмас. Ир-атлар өчен натураль яки ясалма тукымадан тегелгән портфельләр туры килә. Сәяхәт итүчеләр күңеленә хуш килгән чемодан һәм саквояжлар сайлап алырга мөмкин. Табигатьтә ял итүчеләр яки җәяү йөрергә яратучылар рюкзакларның төрле моделен сайлый ала. Яңа елга балалар да түземсезлек белән бүләкләр көтә. Алар өчен гадәти булмаган сумкалар, рюкзаклар, портфельләр бар. Империя сумок кибете шулай ук акча янчыклары, портмоне, класслар, кул чатырлары да тәкъдим итә. К Новому году готов. 18 ноябрьдә Империя сумок кибетләрендә ярты елга бер узатырган акция узачак. Барлык ассортиментка да 40% ташлама. Империя сумок кибетләре Палитра, Онега һәм Алтынай сәүдә үзәкләрендә урнашкан. Бүгенге менәшләр алдагы елларыгыз файдалы үтсен сабылас. Диван надо. И телевизор надо. А выбирать не надо. Впервые в Селдоме. Берете диван, телевизор в подарок. Только до конца ноября. Успей купить последние 15 квартир от 37 тысяч рублей за квадратный метр в жилом комплексе «Крылатый». Фестиваль молодого меда «Пасека Пегановых» с 13 по 19 ноября в ДК «Камаза». При покупке 1 килограмма меда, килограмм цветочного меда в подарок. В магазинах «Домашний доктор» скидка 25% на все только 18 ноября в день рождения Деда Мороза. Успейте купить полезные подарки для красоты и здоровья.